Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин вассалату вассаламу аля әшрафи халкихи ва әкрами ибадихи сәйидина Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби әҗмәгин. Барча галәмнәрне юктан бар иткән, безләргә олы булган ни'мәтләрен биреп, шушы ни'мәтләрендә без бәндәләрнең иң хәерлесе булып ислам белән шәрәфәтләнгән, иманыбызда һәм Коръән белән Аллаһның туры юлында яшәр өчен канун белән бүләкләнгән һәм без сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең дә чын хәерле өммәтләреннән булуга безгә насыйп иткән Алла Раббымызга биек мактау, хәмде-сәнәләребез, һәр мактау, олылауларыбыз булса иде. Һәм дә галәмнәргә рәхмәт җибәрелмеш пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә хәер-дога сәламнәребез, күңелләребез түреннән туктаусыз салават шәрифәләребез ирешсә иде. Хөрмәтле газиз мосылман һәм мөслимә кардәшләр, сезләрне барыгызны да Аллаһ Тәгаләнең мөбарәк сәламнәре белән тәбрикләп үтәсем килә, Әссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтү. Бүгенге көн безнең инде төп ниятебездә булган сөйлисе сүзләребез дә ул да исламны Аллаһ Тәгалә хәерле җәмгыятьтә яшәү белән, Коръән өммәте булып яшәү белән Аллаһ Тәгалә безне Шушы исламда бүләкләде. Менә шул хакта берничә сүзләрне сөйләп үтәп үтмәкче булам. Вә мә тәүфикы илля мин индилләһ. Аллаһ Субхана Тәгалә Коръән Кәримендә безләргә аят кәримәсендә әйтә, Бисмиллаһир рахманир рахим, Кунтум хайра умматин ухриҗат линнас, тәэмуруна бил мәгъруф вә тәнһауна анил мункари вә туъминуна билләһ. Сез иң хәерле өммәтләрдән булдыгыз, дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Хәерле өммәт ул инде Аллаһ Тәгалә мактап, зурлап, олылап безне шушындый өммәткә лаеклы булуны безгә тагын да күңелебезне үстереп әйтә. Чөнки ул хәерле өммәт нинди өммәт? Ул Аллаһ Тәгаләнең әмерендә, ислам канунында танылган булган изгелек, хәерле, яхшы эшләргә сез бер-берегезне кушасыгыз һәм дә начар эшләрдән, бозык, харам эшләрдән сез тыясыгыз. Һәм Аллага чын сез иман китерүчеләрдән булдыгыз, дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Әлбәттә, исламның шушындый иң зур бер вазифасы дә ул бер-берләребезне яхшылыкка кушу, бер-берләребезне начарлыктан тыю. Иманның да билгесе шунда, чөнки иманның шарты 40 фарызы бар диләр, әнә шул аның иң олысы да әмр мәгъруф, нәһи мөнкәр, начарлык, яхшылыкка кушу, начарлыктан тыю. Менә безнең бер-беребез белән тату, дус, кардәш булып яшәүләребез өчен иң зур булган өлеш тә иман, Аллага ышану белән бергәлектә без бер-беребезне яхшылыкка куша белү, начарлыктан тыя белү кирәк. Әлбәттә, безнең хәерле өммәт шулай ук инде булуыбызда Аллаһ Субхана Тәгалә безгә ислам динендә Коръән Кәрим белән Әл-муъминуна ихватул муъмин, муъминнәр алар бер-беренә туган кардәшләр диде. Аллаһ Тәгалә безне ислам Коръән белән бәйләп кардәшлек исме белән атады бер-беребезгә. Хәтта кан кардәшенә караганда да Коръән ислам кардәше булу өстенлеген дә күрсәтте. Моның өчен безгә кардәшлегебездә Әлбәттә, ни кирәк? Без бер-беребезгә күркәм мөгамәләле, бер-беребезгә яхшы ниятләребездә изгелекләр эшләү. Бер-беребезне, әлбәттә, гаепләребез, кимчелекләребез булса, бер-беребезне тыя белү. Менә шушы изгелекләр белән без дөньяда яшәсәк, ул вакытта без кемнәргә, халыкларга, кешеләргә остаз да була алабыз. Мөгаллим, мөгаллимә дә була алабыз, чөнки яхшылыкка кушыр өчен кешегә гыйлем дә алырга кирәк. Белем алмыйча кешегә яхшы киңәш тә бирә алмыйсың. Шуның өчен дә алдыбызда гыйлем белән без суарылырга, без үзебезне гыйлем юлында булуны мәдрәсәләргә барып һәм гомуми җәмгыятьтә мөселманнар арасында күбрәк йөрсәң, шуны кадәр исламнан күбрәк таныша белерсең, гыйлем алырсың. Әлбәттә, нинди үзеңнең тормышыңда дусларыңны сайлау да ул да бер әһәмиятле бер эш. Чөнки синең дустың яхшы булса, син дә яхшы буласың. Синең дустың начар булса, син дә шул ук начарлыкка ияреп китә торган буласың. Шуңа күрә дә безнең өчен иң әһәмиятле Аллаһ Субхана Тәгалә Коръән Кәримендә дә Бисмиллаһир-рахманир-рахим вa'тасиму бихаблиллаһи җәми'ан ва ла тафарраку. Сез Аллаһ Тәгаләнең нык булган Коръән җебенә, ислам җебенә җәмәгать булган хәлдә ябышып яшәгез һәм аннан аерылмагыз диде. Аллаһ Тәгалә ягъни безне исламда әгәр без җәмгыять, җәмәгатьчелек хәлебездә яшисебез килсә, безгә Аллаһ Тәгалә Коръәнгә ябышып, шуннан аерылмыйча бергә яшәсәк, безнең иң матур җәмәгатьчелек барлыкка килә. Ә ул мөселман җәмгыяте, җәмәгатьчелеге ул әлбәттә яхшылыкка гына бер-берен куша. Начарлыктан тыя. Пәйгамбәребез Расул Әкрәм саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Әл-муслиму ман салима аль-муслимуна мин лисани ва ядиһи." Мөселман шул, ул башка мөселманнарга да, кешеләргә дә үзенең теленнән дә яхшы сүз белән кешене җуатырлык, дава бирерлек, кешене шатландырырлык итеп сөйли һәм кулы белән дә изгелек, ярдәм, яхшы аңар куәт бирә торган була. Менә ислам дине ул шулай ул җәмәгатьчелекнең бәхетле тормышка ирешүенә бер сәбәп. Чөнки дөньяда нинди кешеләр белән аралашып яшәсәң, яхшылар белән яшәсәң, синең ахирәтең дә шул яхшылар белән бергә кайтуга сәбәп итә. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә Коръән Кәримендә дә Бисмиллаһир-рахманир-рахим Әл-ахиллау яума изин бa'духум ли бa'дин адуун иллал муттакин. Кыямәт көнендә Аллаһ каршына кайткан кешеләр, алар дөньяда дус булып яшәгәннәр, кочакланышып бер-бере белән якын булып яшәгәннәр, кыямәт көнендә алар бер-беренә ачык дошман булып кайтырлар диде. Мәгәр ки дошман булып кайтмаслар, Аллаһның динендә булып тақвалык истәгән, Аллаһдан курыккан һәм дине белән яшәгәннәр генә ул көндә дә ахирәттә дус булып кайтырлар ди. Кара син, без дөньяда үзебезчә кемнәр белән генә аралашмыйбыз, дус итеп, якын итеп, кочакланышып яшибез дә бит. Ә ләкин ахирәттә синең алдыңга, эй Раббым, бу кабахәт кеше иде. Динсез яшәде, мине дә динсезлеккә өйрәтте. Аракы эчеп йөрде, мин дә аракы эчергә өйрәтте мине. Шуны шикелле уен көлкеләр белән генә буш гомер үткәрдек. Менә шуның аркасында мин динсез калдым, шуның аркасында саваплар эшли алмадым дип, ул кеше Аллаһ Тәгаләгә үзенең шелтәсен белдереп, җәһәннәмгә баруын әйтер. Бу кеше җәһәннәмлек кенә дип. Ә инде мөселман кешеләр белән, яхшы кешеләр белән аралашсаң, эй Раббым, бу кешедән мин күп игелек күрдем, яхшылыклар гына күрдем. Аның мөселман булуына сокланып, мин дә исламда яшәдем. Менә аңар рәхмәт. Шул шуның аркасында мин дә саваплар эшли алдым. Мин дә мәчеткә дә бара алдым. Мин дә шушындый изгелекләр эшли алдым дип, ул кардәшенә рәхмәт әйтеп, Аллаһ Тәгалә ул кешеләр инде ислам белән шарафәтләнгән булгач, Аллаһ Тәгалә әйтер, җәннәткә керегез инде. Сездән хисап артык алырга урын юк, чөнки сез бит дөньяда дөрес яшәдегез. Үзегезгә яхшы дөрес дуслар таба алдыгыз. Ә бит инде сез адәм баласының мөһим тормышындагы бер роле дип әйтәбез. Үзенә нинди дус таба алса, яхшы дуслар белән яшәсә, аның балалары да шундый ук яхшы үзенә иптәшләр таб эзләргә тырыша. Аның балалары да әти-әнисеннән үрнәк ала. Безнең әти-әнинең дуслары шундый әйбәт иде. Без дә шулар кебек, аларның кебек дусларын шундый табарга тырышабыз дип. Оныкларыгыз да бөтен җәмгыять матур юнәлеш белән, максат белән яшәргә тырыша. Ә инде бозык дусларың икән, синең балаң да шундый бозык иптәш үзенә таба. Аларның тормышларында да балаң әле өйләнгән вакытында да шундый ук тәрбиясез киленне алып кайтып куя. Синең кызың шундый тәрбиясез кияүне алып кайтып куя. Менә синең бәләң үзеңә дуслар таба алмаган аркасында дөньяда шушы яшәүнең төп юлы дөрес булмагач, менә Ахирәтең, киләчәгең булмагач, менә шул инде бөтенесе болганып бетә инде. Бер киләчәк ачыклыкта була алмый, кеше үзе дә аптырап кала. Ничек бу авыр сазлык чокырыннан чыгыйм икән дип аптырап кала, әгәр дә аңына килсә исән чагында. Менә безнең өчен шушы дөнья, ул инде пәйгамбәребез Рәсүл Әкрам саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткәнчә, "Ад-дөнья мазраатул ахира", дөнья ул ахирәт игенлеге. Дөньяда ни чәчсәң, ахирәттә шуның уңышын күрерсең. Әйе, ни чәчсәң, шуны урырсың. Дөньяда нинди булсаң үзең, менә шуның галәмәте белән сиңа якыннарың да яныңда була. Яхшы булсаң, яхшылар синең яныңда булыр, начар булсаң, начарлар булыр. Үзең мөселман итеп яшәсәң, синең яныңда мөселманнар басып торыр, шаһит булып, свидетель булып. Ә инде динсез яшәсәң, дөнья өчен генә яшәсәң, анда синең дөнья кешеләрең генә яныңда тораячаклар. Менә безгә шуңа күрә дә дөньябызны төзек кылыр өчен бүгенге көндә бөтен шартлар бар. Аллага шөкер, ризыгыбыз мул, нигъмәтләр бар, йортларыбыз бар. Безгә бүген фәкать ахирәт һәм дин турында уйларга вакытыбызны багышларга кирәк. Чөнки бүген эш түгел. Бүген без инде ниндидер нәрсәгәдер артык ихтыяҗ куймыйбыз. Бик артык нәфесләребезне дә зурга куймыйбыз. Чөнки булган белән шикрана кылып, иң мөһим эшләрне карарга кирәк. Үзеңнең үләчәгең турында да уйларга кирәк. Чөнки ул үлем дигән нәрсә яшьлектә дә килә, урта яшьтә дә, картлыкта да килә. Кайчан бу дөньядан синең тәкъдирең билгеләнгән язмышыңны белмисең, кайчан китәчәк турында. Алай булганда син вакытында моны исәпләү иң камил акыл иясенең бер сыйфаты. Пәйгамбәребез Рәсүл Әкрам саллаллаһу алейһи ва сәлләм алдына бер сахаба килеп сорый: "Я Рабб, я Расулаллаһ, әй, кем дин Ай, нә, Пәйгамбәребез Рәсүл Әкрам саллаллаһу алейһи ва сәлләм алдына бер сахаба килеп сорый да: "Я Расулаллаһ, бәндәләрнең, кешеләрнең иң зигрәге, иң акыллысы кемнәр?" дигәндә, Пәйгамбәребез әйтә: "Шул кешеләр ки, алар үзләренең үләчәкләрен дә онытмыйлар һәм үлем җиткәнчә кадәр үзләренең тиешле изгелек гамәлләрен җитештереп, әзерлекләрен алып бара торган кешеләр", диде. Шуңа күрә дә һәр кеше үзенең ахирәткә карата әзерлеген исән сәламәт чакта, илдә тынычлык булганда, дин иреклеге булганда, кайчан мәдрәсәләр ачык, кайчан мәчетләр ачык, кайчан муллалар дин белемен бирә торган булганда, безгә мондый вакыт белән, заман белән файдаланып, үзебезнең кирәгебезне җитештереп барсак, Алла үзе иң акыл ияләреннән булаячакбыз. Шуңа күрә менә без бит бүген тормыш итәбез. Үзебез өчен генә түгел, үз ки тормыш матур байлыкны җитештерү белән генә түгел, ә бит балаларның, оныкларның киләчәк язмышы, алар да бу авыр сынауларга эләкмәсеннәр дип, без алар өчен яхшы, тәртипле, акыллы тормыш итсеннәр өчен, менә Алла бирсә, без аларга да нәсихәтләр, киңәш һәрвакыт биреп торыйк. Эй балам, әлбәттә, дөнья байлык белән генә бәхетле булып булмый, ул байлык белән генә бармый. Кешенең кешелек сыйфаты белән, намуслы, үзенең бар кешеләргә мәрхәмәтле, җумарт, изгелекле булу белән дә, динле булу белән дә, Аллага күркәм булып, Алла Тәгаләгә дә сөекле булып яшәгән булсаң, Алла бирсә, дөньяң да бәхетле булыр, ахирәтең дә бәхетле булыр. Чөнки менә иң аяныч нәрсә бүген балаларыбызның дин тәрбиясе күрмәүләре. Безнең милли татар телен дә югалтып, онытып барулары. Болар бит күрсәтә динсезлекнең галәмәте. Бу халыкның динсез галәмәттә яшәвен күрсәтә. Җаваплыктан үзләренең бурычлы өлешен онытулары, Алла каршында моның өчен җавап бирәсе бар. Менә бу безнең бүгенге көндә балалар телен белмәсә, динен белмәсә, боларга нинди бәхет юлын без ачкан булырбыз? Нинди әти-әни бу? Бу әти-әниләргә балалар кыямәт көнендә дошман булып кайта. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримендә әйтә, аят кәримәсе белән, әйе, Ва калу раббана инна атана садатана ва кубараана фа адаллуна сабила. Эй тәрбиячемез Аллаһ, әлбәттә без ди, безнең олыларыбыз, олы яшьтәге булган әти-әниләребез, олы яшьтә булган бабайларыбыз ди, әбиләребез ди, һәм башка олылар ди, һәм безнең җитәкчеләребез ди, алар ди, динсез булдылар. Алар ди, э, шушы, алар гына безне бәхетсез итеп динсез калдырдылар, алар адаштырдылар, дип әйтерләр ди. Раббана атихим дигъфайни минәл газаб. Эй Раббым, аларга каһәрең төшсен, ләгънәтләр төшсен һәм аларга газапны икеләтә артыграк бир дип әйтерләр икән. Алла сакласын. Шуңа күрә дә без балаларны дошман итеп үзебезгә үстермик ахирәт көндә. Оныкларны да бәхетле итер өчен дөньяда да безгә рәхмәт хәер дога кылсыннар. Ахирәттә дә безгә рәхмәт хәер дога кылып безне җәннәткә юллый торган кадерле нәселләребез булса иде. Вәссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.